Сабитовлар Октаныш районының мәдәният йортында генераль репетиция үткәрә. Әниләре Венера үзләренең көн күреше турында сөйли. Аңа гаиләнең һәр әгъзасы кушыла. Рәхим итегез! Табигатьтә күбрәк инде. Күбрәк урманнарда күбрәк йөрибез. Тауларда кыш дип тормыйбыз, җәй дип тормыйбыз. Сабитовлар һәр вакыт зур гаилә турында хыялланган. Венера 13 яшеннән ятим кала. Үксезлек ачысын яхшы белә. Шуңа да әлеге гаилә үз канаты астына ятимнәрне дә сыендырган. Балалар белән уртак тел табы, ул шушы юлны үткәннән соң, бөтенесен аңлап белгәннән соң, шушы әйбергә барып тоташадыр дип уйлыйм инде. Безнең гаилә инде күп милләтле булып тора. Бездә инде утмуртлар, марилар, руслар һәм татарлар. Аларның инде бергә гаилә коруларына быел 35 ел булды. Аларның гаиләсендә барысы 13 бала. Алар тәрбияләп үстерделәр. Шуларның 8-е тәрбиягә алынган гаиләләр булып торалар. Алар еш кына картлар йортына бара, авыр тормыш хәлендә калган кешеләргә ярдәм күрсәтәләр, өйдәге хуҗалык эшләрен бергә башкаралар. Ашарга да күмәк көч белән әзерлиләр. Буш вакытларында гаилә, ватанга мәхәббәт һәм табигатькә сәяхәтләре турында роликлар төшерәләр. Иди, мой друг, всегда иди дорогой добра. Балалар Киров авылы урта мәктәбендә укый. Алар кече яшьтән сәхнәгә чыгудан, камера каршында чыгыш ясаудан курыкмый. Райондагы күп кенә чаралар әлеге гаилә катнашында уза. Без гаиләдә иң бәхетле балалар. Безнең гаилә иң тату. Без һәр кемгә булышырга ярдәм итәбез. Без бергә эшлибез. Балаларның тагын бер мавыгуы шифалы үләннәр җыю һәм туган як табигатын өйрәнү конкурста да Октаныш районының матурлыгы турында сөйләячәкләр. Шулай да алар өчен иң зур байлык кешеләр. Мин гаиләдә иң зур бала булып эшләнәм. Һәм шуңа мин үземнең апайларыма булышам. Барысында да ярдәм итәм. Аларның кыенлыкларын җиңеп чыгарга. Сабитовлар күчтәнәчкә чәк-чәк әзерләгән. Алар Идел буеның уңышлы гаиләсе конкурсының жюри әгъзаларын 7 июльдә сыйлаячак. Октаныш районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.